Кайнатма. Біргіз Алсу, екіншігіз Айсулу. Iyi mi? Klasta neçe Alsu buldu senin? Bir gün neydik? Özün gün neydin mi? İyi. Aysulu senin? 2 Aysulu, 1 Alsu. Bizde neçe Alsu'ydu. Aysulu yok ya klasta. Aysulular şunanda bizim gimnaziyaga belki şu ikevi biz bulgamızdır da lekin biz bir klasga turib kelgen edik. Bik taralgan isimni ayta almayman men. Aysulu ismi mesela. Alsu taralgan isim. Alsu taralgan. Men go'mak kishine chaqda o'ylaydirim. O'skash men Alsu bo'laman deb degan. Rus bolalari bilan yuridik bolalar bog'chasida ularning ismlari betini turlanan nechta. Ekaterina, Katya mesela. Katya, Misha, Mikhail, metem Aysu. O'skash men Alsu bo'la turganmandir. Menga ismni Aysulu deb qo'sharga tilagan bo'lganlar. Между прочим. Qaraldi. Alsu ul bizning розовый вода. Aysulu Ay. Sulu. Лунная красавица. Аминтин. Лейла. Uchrashdik. Uchrashdik. Qarag'ızlar qızlar, bizning bilan yig'ildik bugun entuziyazm degan temaga suyaşirgaymi. Hozir men tezgina bizning tomoshachilarga salamlar jiberamda, andan so'ng boshlab jiberamiz, yemi? Qaynatma. Barizga salam, mening ismim Leyla Liron. Biz sizning bilan Qaynatma podkastini ya tinglaymiz, ya qaraymiz. Hammanda biz salatli, edepli, matur kişilerin şoqrabız podkastqa. Bugün bizde Alsu bilen Aysulu, alar bizning bilan entuziyazm temasına suyab ketirdiler. Aydiz kızlar, nechik anlaysiz bu terminni? Nerse ol entuziyazm? Umuman dünyani entuziyastlar tutup tura deb aytadilar. Shunday ibara bor. Agarda entuziyastlar bo'lmasa, har kim o'z yag'ina g'ana qo'yirib, o'z manfaatlarini qo'ygartib, o'zina keraklisini ishlab, bilmayman, umuman balki alla qaysi yoqlarga ketgan bo'lar edi. Bu turmush deb aytganda, lekin entuziyastlar nechikdir kishilik turunda o'ylab, esa millat turunda, esa xalq turunda, esa tabiat turindalar, esa podiyes turunda o'ylagan turli nidir global масштаблар төрле булырга мөмкин бу глобаль фикерләр дип әйтгәндә, ләкин нәрсәләр үзләреннән тыш тагын кем өчендер яисә нәрсә өчендер хезмәт итәргә тырышучылар һәм бу бушка булырга тиештер инде. Энтузиаст ул күп очракта менә ничектер шундый үзенең шу инициативаларын нәрсәдер бәрабәренә, бәлки үз вакытын яисә гаиләгә буласы игътибарын корбан итеп, менә шулай итеп эшләүче yaşauşu kişiler. Мен кыскачарак әйтим инде. Мен энтузиазм минем өчен күңел биреп, яратып, җаныңны, ниндидер үзеңнең энергияңны биреп эшләү. Һәм мин бик килешеп бетмим Айсулу белән бушка эшләү. Бушка эшләү миңа калса бүгенге заманда ул күбрәк энтузиазм түгел, альтруизм. Ул альтруизм җиңел акыллылык дип әйтер иде. Шулай ябырган мөмкин әйе, шуннан. Энтузиазм битендә ул менә яратып ничектер бирелеп эшлисең. Син анда йоклыйсың да уй белән, име торасың да уй белән, нәрсә эшләргә тырышасың, үзгәртергә тырышасың. Ләкин менә акча анда беренчел түгел. Юк, акча анда беренче урында. Чөнки менә анда нәрсәдер сине идея, бер идея сине алып бара куядыр, син шул идея артыннан барасың, син аңа хезмәт итәсең. Һәм анда акча бармы, һәм бу нинди күләмдә ул беренчел түгел. Булса да. Но күп очракта хәзер вакытта статистиканы эшләгән кешеләр эшкә йөрүгә акча беренче урында түгел икән күп кешенең дә. Беренче урында ул коллектив, беренче урында коллектив, яхшы эш урыны, аннан соң ниндидер син эшләгәндә ниндидер яңа бер өйрәнсәң, менә ул кеше йөри. Рухи канәгать. Үзеңне теге реализация диләр. Хәзер бик актуаль бит инде ул мәсьәлә. Менә үзеңнең ниндидер потенциалыңны, ниндидер үзеңнең хыялларыңны, теләкләреңне кайдыр тормышка ашыра аласың икән, син шул урынга омтыласың, син шунда булырга телисең шул җирдә. Кай вакыт син эшкә йөрмәгән, утышлырак та булырга мөмкин. Шул хәлеш, чөнки эшкә барырга кирәк. Анда ул шул чыгымнар бит инде. Анда барып кайту, анда син ашыйсыңмы нәрсәдер. Син барыбер теге бик күп чыгым, әлбәттә акланамы юкмы? Нәкъ бит киттем бит мин эштән. Офиста эшләгәндә митем санап чыгардым да митем. Мин ярты зарплатаның күбесе китә. Киемгә, юлга, ашарга. Коллегалар часым ланч ашарга имештер ки, бергә ашыйбыз ресторанда. 350 сум гына кебек тыела ул. Тапкырлап карасаң, анда китә ул. Митем санамда митем, мин бит нәмә йөри, мин күтәрә. Saat 8'de şop gitesem de işkeyime. Metem kirek түгел бит бу. Менә шуңа күрә уның идән генә утырып эшли. Эштән дидер, менә атмосфера булса гына, ул акланса гына, бу очракта гына шуннан да аның ниндидер бер ләззәт алып эшлисең. Эшкә барып та
бу менә шушы. Кайчан сез беренче менә энтузиазм белән эшләнгән эшегезне хәтерлисезме? Менә алсу син нинди эштә эшли башладың шулай? Мин хәтерлим, минем беренче мин гомумән энтузиаст булып туганмындыр мөгаен, чөнки минем ул мәктәптә үк башланды. Мин 8 класста укыганда яза башладым, газета журналларга журналистика белән кызыксынып киттем һәм 9 сыйныфта укыганда мәктәптә гәҗит чыгара башладым. Теге Wordта эшләп аның ниләре. Без дә чыгардык. Верскларны. Терезә дип атала торган газета иде, ул атна саен чыгара һәм мин аны бер үзем эшләйдем мәктәптә. Аннары теге балалар кызыксынып китеп, безнең мәктәптә шулай журналистика түгәрәге йышты. Һәм ул газетны инде без 4-5 кеше бергәләп чыгара башлаган. Менә бит. Менә безнең анда тәҗрибә бар. Шуннан да 3 кыз без Кем ул? нәрсә ул? Кызлар. Роза, Алина, мин, без ясадык. Шул бер команда исез. Шул бер команда, без шушы газетларның битләрен версткалап шулай әле вакытта безнең өчен компьютер ятрак әйбер, ул юк компьютер, ул бар информатика бүлмәсендә генә бар. Ул синең газетаңның шул информатика укытучысы, анда дизайнер да, кемдә инде инде якын килә алмыйсың. Шул темаңны текстны китереп бирәсең дә инде, ул инде шунда үзе җыя инде. Алар бастырып чыгаралар кайдыр барып. Кеше көнләшсен әле, менә безнең гимназиядә информатик дәресе татар телендә иде. Бездә бөтен дәресләр татар телендә. Барлык фәннәр дә татар. Менә кеше бит аны белеп бетерми, шулай булырга мөмкин икән. Хәлас информатиканы да, basic фәннәрне без татарча өйрәнеп безнең бу гомумән әле мин хәтерлим, нидә төзелеш институтында, Сопроматында татар телендә укыган вакытларын. Факультетлар бар бит татар телендә. Менә мин күптән түгел IT мәктәбенә укырга кергәнем. Авыр инде аңлашылмый. Безгә бирәләр дәресләрне француз теленнән без аны субтитр итеп урысчага тәрҗемә итәбез. Аңлашылмый, баш эшләми, катты инде. Анысы карасам татар теленә бар тәрҗемә итеп була икән. Шул француз теленнән. Куйдым да әйтәм, модай була дишмени ул. Менә моны аңлаталар микән? Алар миңа дип аңладым, шундый да хәл булып китте. Әйтәм, татарчада аңлап була IT берләрне. Biz bu temana elbette gittik. Çünkü muhtanası kildi. Birişten min IT bilen şıgıllanan falan. Senin aysu entuziyazm bilen geçten kolaysa. Beyle nindi tarihler var. Mesela entuziyazm deyip min atar idim bizning min tataşa сөйләшәм aktsiyalarni olib baru student çaqda müğayin bir 10 yıl rəttən bu aksiyani biz İlfar Karimov bilen olib bardık. İlfar Selam. Olib bardık. İkimiz de student. Min ülkənrək əlbəttə, ol yaşrək ol vaqtda. Hazırda şulay indi. Ol hər vaqt minən yaşrək. Nичектер менә шулай килеп чыкты. Чит үзгәрми бу ситуация. Һәм менә башланганда менә без алып баручылар буларак катнашып шушы мин татарча сөйләшәм акциялар башланып китте. Һәм анда бөтен бер энтузиазмда эшләнгән иде. Һәр нәрсә. Чыгыш ясаучылар да, сценарий язуда, алып баруда, анда ниндидер шушы проектка кагылышлы акциялар тагынанда сәхнә кую, анда күп инде, аның бит оештыру эше дә бик катлаулы. Һәм менә аны энтузиастлар берләшеп бергә шушындый ул проект бар тик энтузиазмда бик күп еллар шулай эшләде дә. Ахыр елларда гына бәлки куядыр анда түләүләр, анда алып баручыларга белмәсен, сценарийларга оештыру өчен акчалар бүленеп бирелә башлады. Башлангычта ул бар тик менә шушы энтузиазм аркасында гына күп еллар эшләгән проект. Мин тагын өстәп үтәм, менә мисал өчен сәләт минем өчен шулай ук энтузиастларны бергә җыйган, бергә туплаган урын буларак һаманда мин аны искә алам, чөнки менә әле без күптән түгел генә теге Соф радиосы кызлары белән дә сөйләшеп утырдык. Җәүдәт абый менә ул вакытта, без йөргән вакытта 2000 елларда инде. Ул шундый оешма ясаган, менә анда һәр кем үзенең ниндидер потенциалын тормышка ашыра ала. Мисал өчен мин хәтерлим, без уның вакытта дискуссион клуб, журналистлар клубы, әдәби клублар бар иде. Һәм аны бөтенесен студентлар үзләре бергә җыелышып КВНнар уйнап яталар иде, оештырып. Ниндидер анда ЧГК уеннары оештыралар иде. Менә шундый пространство кем анда үзенең теләгән эше белән шөгыльләнә һәм үзен шул эштә таба ала. Менә шуңа күрә хәзерге менә мин карыйм, шул вакытта үскән кешеләр хәзер үзләрен шулай ук шул юнәлештә каядыр таптылар, кемдер булып киттеләр.
үсе алдылар. Хотя менә шул нидә кайчандыр менә сәләттә, ниндер клуб форматында башланган эшләре. Менә энтузиастларны тәрбияләгән дип әйтергә була. Гомумән энтузиастлар темасын сөйләгәндә, чыннан да сәләтне әйтмичә мөмкин түгел дип уйлыйм мин. Сәләт турында бер-ике тапшыру төшерсәң дә була торгандыр, эшләсәң дә була торгандыр, чөнки ул шундый уникаль бер тарих. Игътибарга булдык шундай. Игътибарга лаек, шуннан да 90-нчы елларда башланып китеп, шундый зур тизлек белән үскән һәм аның шундый бай тарихы, мин анда ял итәргә миңа насыйп булмаса да, бик күп еллар мин сәләтне төшердем. Һәм сәләт фестивальләрен төрле аланнарында булганга күрә мин бөтен сәләтләрне бик ул вакытчы сәләт кешеләрен һәм әйдәманнарын бик яхшы беләм. 2000 ел башларында, шул 2000-2005 елларда булган буын бик көчле буын булды ул, шундый көчле буын. Мин хәзер алар белән очрашам бөтен җирдә. Алар бөтен җирдә кая барма, менә нинди генә эш буенча килеп чыкмыйсың, карыйсың. О, бу бит сәләттән. О, бу бит сәләттән. Бу бит сәләттән. Шул буын сәләт кешеләре хәзер инде үзләре әти-әниләр һәм үзләре шикелле шундый балалар тәрбияләр дип инде ышанам, өметләнәм. Чөнки чыннан да алар шун мәгънәсендә сәләтле, алар энтузиаст, алар милләт өчен шундый күп кызыклы проектлар тормышка ашыралар. Мин шаккатам. Шуннан да шушы кешеләрне белүем белән бик мин бәхетле. Аларны белүем, алар белән таныш булуым һәм алар да мине сәлкеш булмавыма карамастан хәтерлиләр, беләләр һәм үзләренеке итеп кабул итәләр. Хәтта минем менә шундый сәлкешләрнең бит значогы бар. Шундый значогым да бар. Гәрчә мин сәлкеш булмасам да. Мин булдым бит сәлкеш. Син беләсеңме? Син әйдәман да булгансыңдыр әле. Ансысы, юк, мен әйдәман аны мин бит бөтенләй сәләтсез. Сәләтле кешеләрне алалар. Минем класстан 2-3 кеше йөри шунда сәләткә гел. Мин ничә бармыйм. Әтигә барып инде, әти сөйләш инде, бар инде, син харышын дип. Әти сөйләшеп, мине ничек тыгып биләргә. Мин биләргә бардым 1 ел. Икенче елны ансың уже студентлар булгачтын. Без егетләр, кызлар белән студент булып бардык инде. Анда аерым палаткаларда яшәп, без бер юлда энтузиастларның оңгыралыгы, имештирки, мәсәлән, ул шишмә суын күтәрәбез, имештирки, анда шунда 2 атна яшәп алабыз дип идек инде. 14 көннән анда яңгыр яуды тумысыз? 14 көннең 7-сендә яңгыр ява да ява. Бер ни ут ягып булмый. Мин вакытта әле итош идерем. Егетләр тушонканы байтып балта белән чабалар да име, уртага. Тәренкегә әйләнә. И бу шой шуп балаткада. Әни дә килеп алмый име, килеп алырга балалар яңгырда утыра име. Юк, берсе дә килеп алмады. Без шунда яшәдек. Ой, рәхәт булды. Шунда балатка, ушак һәм гитара, менә шулар һәм яңгыр. Туган җыр, һәм бу хәзер һәрвакыт менә шундый йөрәкләрне, күңелләрне иркәләп тора торган шундый. Менә аннары тагын шуны өстәп үтәсе килә. Менә шул энтузиазм дип йөрисең дә, имин бер моннан бер 10 еллар элек инде туйдым мин бу бөтен әйбердә. Һәм мин ничә ел рәттән, бер 5-6 ел рәттән гел бизнеслар белән генә эшләдем. Ягъни мин юнәлешемне журналистикадан киттем. Бөтенләй юнәлешемне үзгәрттем, маркетинг юнәлешенә. Һәм мин акча өчен генә бизнес белән генә эшләдем. Һәм барыбер сагындыра икән менә шундый ниндидер үзенең тәме бар дип әйтим, ләззәте бар дип әйтим. Ул бәлки мазохизмның бер формасыдыр. Ләкин барыбер менә шул ниндидер шуның рухы, шуның атмосферасы сагындыра икән. Шуңа күрә менә мин бит инде хәзер теге бу тапшыруда Саф балалар радиосын тәкъдим итеп килгән кеше. Менә Алсу 1 ел элек миңа тәкъдим иткәннән соң менә шундый проект эшлибез балалар өчен радио, ләкин акчасыз дигәч. Мин нәкъ шул турыда хыялландым бит, Алсу, каян белдең аны? Акчасыз эшләргә. Хәтта аның теге акчасы буламы дип тә сорау ничектер тумады да дигәндәй. Һәм менә мин карыйм, анда бөтен кеше, безнең командадагы бөтен кеше менә шундый шушы атмосферны сагынып, сусап килгән кешеләр. Менә Гөлназ апа мисал өчен, ул Төркиядә яши бит инде. Аңа сәлкеш, әйдәман. Ул сәлкеш булмый дигән юктыр, әйдәман. Әйдәман инде ул. Ул Төркиядә яши, аңа теге татарларга якын булу, татарлар өчен нәрсәдер эшләү, Татарстан белән элемтәләрен саклап калу аның өчен бик мөһим. Шуңа күрә менә ул рәхәтләнеп, теге көннәр буе без аның белән зумнарда утырабыз, 3-4 зумга кирип, аның белән аралашып. То есть аның өчен менә туган як белән элемтәләрне саклап калу. Сулы. Шулпан Яркеева, ул декретта утыра торган музыка белгече 3 бала тәрбияли. Аңа шулай ук менә бу потенциалын, булган потенциалы ниндидер
идеяларын, хыялларын тормышка ашырга ниндидер жер кирәк иде. Ул менә шуны Соф радиода таба алды. Миңа кирәк иде милли проектларга үзелешемне кертү. Ягъни мин инде теге бизнестар белән эшли беләм. Ниндидер хоман нәрсәдер теге милләткә файда китерәсе килә бит, нәрсәдер эшлисе килә. Мин менә шулай кирип киттем. То есть менә һәм шул эшләү дәверендә дә мин нәрсәгә игътибар итәм. Күп очракта кешегә акчадан битәр кирәк менә нәрсәдер эшләү, нәрсәдер булдыру, ниндидер файда китерү. Ягъни менә мондый теге ниләр цельләр дип әйтә, нәрсә дип әйтә, максатта түгел инде ул. Ул ценность менә, кыйммәтләр, менә ул кыйммәтләр өстенрәктә тора акчага караганда. Мисал өчен шул ук радио өчен приложение ясау мәсьәләсе. Без ул приложение турында уйлыйдык, хыялланайык, ләкин аны ясар өчен күп акча кирәген исәпләп карагач, бу әле тиз генә була торган әйбер түгел дип без аны теге арткы планга куйдык инде. Булыр әле берәр кайчан дигән нигә инде. Шунда бер егет, тоже шул сәләттә булган егет, программист егет үзе чыгып, мин сезгә приложение ясап бирә алам, әйдәгез ясыйм. Кеше үзе мөрәҗәгать итә. Шулай СММ белгеч менә безгә хәзер килеп кушылды Энҗи исемле кыз, Нагманова Энҗи. Ул татарча СММ курслар оештырып ята торган кыз. Шулай ук үзе чыкты. Минем сезгә, сезнең белән буласым, сезгә файда китерәсем килә. Димәк өчен энтузиастлар үзләре яна тагын әле магнит шикелле башка энтузиастларны да тартып китерә ала торган. Шундый көчкә ия һәм алар битәр беләсеңме ничектер? Минемчә, шул энтузиастларда аларның күзләрендә менә шул күренә теге шаткылар, бирелү менә эшкә бирелү. Минемчә менә монда энтузиастларның аларның күзләре янып тора. Шуңа кызыга кешенчектер үзе дә шушы атмосферада буласы килә һәм кушыла. Энтузиастлар шундый үзләре тарту көченә иядер кебек миңа. Менә сүнеп алды диде энтузиазм, алсу. У бит шул булмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Рәхмәт алыргамы, җыеп бирергәме? Акча кирәкми безгә ди, ярар. Рәхмәт итәргә тиешме безгә милләт, мәсәлән. Ярый әле син моның белән шөгыльләнәсең. Рәхмәт. Менә бит минем игътибар иткән бар, гомумән безнең тормышта бөтен әйбер теге күтәрелә, төшә, күтәрелә, төшә. Әйе. Шундый парабола нинде бара. Һәм энтузиазм да шулай ук. Ул күтәрелеп китә, кайчандыр сүнеп китә. Менә хәзер мәсәлән, шул радио мисалында да мин күрәм, менә теге этаплап, ягъни кеше менә күтәрелеп китә, эшли, аннары бераз сүнеп китә. Менә шул вакытта аңа ничектер басым ясамаска, ниндидер көчләмәскә, мәҗбүр итмәскә кирәк. Һәм ул яңадан кире кайта. Ягъни мәсәлән, мин шул радио кысаларында да китәм дигән уй минем бер ел эчендә бер 4-5 тапкыр булгандыр. Всё, миңа нәрсә кирәк бу дигән. Нишләмим монда? Син теге минем ирем әйтә инде, әйтергә ярата, син башка эшең, синең эшең әз бит инде дип. Син башка эшең юк бит инде дип. Нишләргә? Менә мин булмасам кем дип мин сорау бирәм дә. Мин эшкә шулайлар. Син булмасаң кем булдырсың инде? Ярар, тагын бер эшне алам инде үземә, тагын бер эшне алам үземә. Шулай бирисең. Аннан соң менә Айса әйтте бит, мин татарча сөйләшемне алып бардым димме? Миңа да эләкте ул. Буш. Алып бару. Һәм миңа тәкъдим иткәндә мин дә шулай бушка дип уйлыйсым бит инде, алып бардым да, анда акчасы килә икән бер 6 айдан соң, 7 айдан соң килә икән. Миңа сыйлар, ләйлә картаңны бирәсеңме, җибәр әле картаңны диләр миңа. Әйтәм, нәрсәгә? Мин татарча сөйләшәм өчен түлиләр. Аның өчен түлиләр. Мин анда чыктым, мин анда сөйләдем. Әти минем белән карап торды, горурланып, әйтәм, миңа шулда җитә. Миңа бүтән берәү дә кирәкми. Менә бу әйбер күп очракта ул дөрестә түгел дигән мин хәзер нәтиҗәгә киләм, ягъни һәр эш түләнергә тиеш барыбер. Һәм шуңа күрә энтузиазмны бушка эшләүгә генә кайтарып калдыру, бу аларны кулланырга рәхәт. Энтузиастларны. Бушка баштан волонтерство була бит инде, волонтерлар кебек. Энтузиаст ул чыннан да ничек янып китә, эшли һәм түләсәләр бигәйбәт. Икенчедән рәхмәт әйтсәләр, тагын да әйбәтрәк. Һәм синдер үзеңнең эшеңнең прогрессын күрсәң, нәтиҗәсен күрсәң, сиңа да бәхет килә. Шуның белән син инде ярый әле нәтиҗәсендер нәтиҗәгә. Әле нәтиҗәгә дә түгел, шул нәтиҗәнең үсешен күрү дә бик мөһим. Ягъни менә башлаганда нинди иде, хәзер нинди перспективалары бар шул эшеңнең. Менә шуны теге масштабын күрсәң, ул бөтенләй икенче төрле булып китә инде барыбер. Эшеңнең нәтиҗәсен һәм менә шулай теге кайтавазлар, отзывлар, кайтавазлар. Кайтавазның төрлесе була бит. Менә хейт була, мәсәлән.
Сиздин бармы менә ул софра аудисына андай бер булмаса кирәк, монысы кирәк, монысын истәгез дип язучылар. Хит мәсьәләсендә бездә әле теләктәшлек белдерүчеләр күбрәк. Гомумән шулардан тора торгандыр тыңлаучылар да менә шул күңел төшеп киткән вакытларда, мисал өчен анда все инде нәрсәгә, мәсәлән, шул ук Алсуның бу проектны бит инде радионы оештырган кеше гаилә, Марат белән Алсу Галимовларның гаиләсе. Алар үзләренең тирәсенә безне җыйган кешеләр. Алсуның бер ел эчендә берничә тапкыр шулай әйткәне булды. Әллә туктатык микән? Нәрсәгә? Менә нишлибез? Ничектер менә кулы төшкән, шундый күңеле төшкән вакытлары бик еш булды. Ләкин шул вакытта менә отзывлар килә, шалтыраталар, бик ниндидер комментарийлар калдыралар, тыңлыйбыз диләр. Менә шундый кызык вакыйга булды тагын. Гөлназ апаның, Гарипованың Мәскәүгә кайткан вакыты, Татарстанга кайткан вакыты. Хәзер ул Мәскәүдә йөрим ди. Метрода телефоннан сөйләшеп бара икән. Хәзер орттан миңа бер апа килде дә, сез бит Соф радиодан, мин сезне кичә радиодан тыңладым дип әйтә. Алар тәртипкә интервью бирергә барганнар, тәртип радиосына интервью бирергә. Мин бит кичә сезнең интервьюгызны тыңладым, мин сезне тавышыгыздан таныдым дип әйтә. Мәскәүдә бер татар апасы. Гөлназ апа әйтә, минем менә шундый шокта булды, мин бик аптырап та калдым. Сез бит Соф радиодан дип. Метрода яшьлешкә төште. Айслу бит инде 11 яшендә син телевидение эшләдеңме? 12 яшендә телевидение эшләдем бит инде. Айслу алып баручы телевизорда фәлән сметен анан тоныйлар. Үзе автобуста йөри. Шәхси водителе юк. Шулай сырылар кешеләр автобуста мәйтем. Сез бит алып баручы, сезнең машинагыз юкмы диде. Авыл 12 яшькә мин йөрим. Юк, ул сен 18 булган имеш. Кайдар барган инде. Син җавап бирдең анда, мин хәтерлим. Сез безгә ничә сум түлиләр дип уйлыйсыз? Юк, дөрес әйткәндә менә гомумән мин хәзер үземнең эш этапларын карап чыктым да, мин энтузиаст. Мин шуннан кара. Иртәнге алып баручы булдым бит инде телевидениедә. Ничә чыгып китәләр син? 4-ләрдә торып, эшеп китәргә кирәк, чөнки иртә белән килеп, анда гримерка аша һәм башкасы. Туры эфир. Ул вакытта туры эфир, туры эфир түгел. Ул вакытта. Бу шундый авыр туры эфирдә булу. Шунда ничә тиен түлиләр сезгә ул туры эфир? Юк, анда чынлап тиене юк. Юк, зур акчалар түгел, әлбәттә. Анда гына шулай гына эшләп, әлбәттә яшәп булмый иде дип әйтәсем килә. Теге алып баручы, менә алып бардың да син, һәм молодец. Алай булмый. Кеше бит уйлый машина алырлык дип. Аңлыйсыңмы? Юк, шуннан да укырга кергәндә, беренче курска төрле яклардан килде. Курста группадашлар һәм алар чыннан да шулай дип уйлыйлар. Телевизордан эшләгән кеше, ул акча эшли, акча эшли. Ул ничектер, гомумән анда акча эшләү дигән, мәсәлән, без хезмәт хакын бит инде ала башладык. Урнаша аласың син эшкә бар тик бит инде ничә яшьтә генә 14-15 юк инде, нинди 14-15 шул хезмәт нәрсә кенәгәсе кашан бирә 18 яшьтә. Тулы хукуклы хезмәт хакы алу 18 яшьтә генә. 12 яшьтән алып 18 яшькә хәтле анда ниндидер менә шул гонорар шикелле һәрбер сюжетта минем беренчесен хәтерлим 100 сум иде. 100 сум. Ничәнче ел булгандыр, 99 ел булгандыр бәлки. Анда инде миңа бер 14 яшь. Һәм мин бардым да, шул 100 сумны алдым да. 100 сум. Телевидение бит инде Шамил Усман форумында урнашкан. Аннан кайтып барышлый Мәскәү базары. Шул 100 сум белән әйтеп шатланып бардым да, күзлек күрдем дә кара. 100 сум тора. Килен. Иге кайтып күзлек. Шундый беренче хезмәт хакы бик зур шатлык китерде ул дөресен әйткәндә миңа. Һәм анда хәзердә хәтерлим, димәк инде. Шундый вакыйга булган. 100 сум. Аның менә шайтып ул күзлек белән мин бик шайтып горурланып. Анасым әйтәм, күптән түгел башка килде. Бәлки ул безгә әниләрдән килгәндер. Әни белән без күптән түгел Сбербанкка кирдем мин, анда банкомат тора, һәм ул банкоматта татарчага тәрҗемәсе дөрес түгел инде менә. Күзләрдән кан ага. Карыйсың тәрҗемәсенә. Мин бу Сбербанкка хат яздым. Мин хат язарга яратам. Мәйтәм, сезгә акча түләп битен тәрҗемә алгансыздыр инде сез. Монда хатадан хата мәйтәм. Әйдәгез сез безгә җибәрегез, без аны тәрҗемә итәбез, әни белән мәйтәм. Бушка сезгә. Дөрес кенә булсын.
Шуннан да әни белән утырып, бушка бит аны эшләдек. Бушка диясең булмаган инде. Нишесең, менә бүтәнчә как будто акча да булмый аның өчен, аңлыйсыңмы? Бит аны кемгәдер кирәк ул. Кемдер аны шуннан да. Менә бу безнең татарларның гадәте. Аның өчен акча алып булмый дигән. Шуңа күрә чөнки ул безнең супер сила. Оказывается, кеше уйлый, менә бу миңа җиңел бирелә. Аның өчен акча алып булмый дип уйлый кеше. Аны шуның өчен акчаларга кирәк икән. Менә мин бизнес белән эшләгәннән соң бер нәтиҗәгә килдем. Син һәрбер шулай тәкъдим иткән эшеңнең ахырында сметасын да куярга тиешсең дип. Менә мин сезгә эшли алам, менә ул шул хәтле тора дип. Әле теге язып сызып, мин сезгә аңа скидка ясый алам, бу бәя түгел, менә бу бәя дисәң. Шулай ташлама. Маркетинг монда, маркетинг. Юк, үзеңә акча сорап булмый. Менә мин бирә әйтә алмыйм үземә. Менә сорыйлар икән, Ләйлә, ничә сумга эшлисең дип. Үз әйтегез инде, менә Ильяс та мине чакырганда Дәртфәскә. Мин бит инде алып бар өчен түгел, мин каян белим ул бәяләрне әйтен. Ничә яклы язасың, шуңа риза әйтәм. Түләгәнгә рәхмәт. Шулай дип йөрисең инде, менә белмим. Үземә бәя бирә алмыйм. Сез? Юк, тәҗрибәгә түгел. Күп кешедә шулай, гомумән һәрбер белгечнең дип әйтгәндә төрле бәясе була бер үк эшкә. Ул түләүчегә карап. Алар сөйләр, кем? Заказчик кем? Шуннан чыгып бәясе билгеләргә мөмкин. Мин сиңа шулай әйтәм. Бу мәсәлән алып барышлар мисалында. Аңлашылды. Кем түли һәм шуңа. Шуннан да кемнең кесәсеннән чыга акча. Кемнең кесәсеннән акча чыга? Менә тагын менә энтузиазм милли проектлар турында сөйләшкәндә тагын шундай бер әйтеп үтәсе килә, кызык әйбер име. Менә Соф радионы эшләтеп җибәргәннән соң безгә берничә кеше әйтте бу әйберне. Нишләпсез проект бит булай тормышка ашырылмый диделәр. Проект ничек тормышка ашырыла? Бизнес-план? Башта син идеяңны язасың, планын төзисең, күп акча кирәк икәнен билгелисең. Аны эшләмисең аны. Вот, менә мин дә шундый әйтергә эшләмисең генә инде. Утырасың да, дисең дә, булай син уйламыйча башлыйсың да. Менә, беренче мәхәббәт кебек. С головой. Шуңа күрә уйласаң, аннары эшләп тә булмый бит аны. Бик каты уйлап. Менә бик күп яхшы проектлар менә шушы этапта миңа калса үлеп тә калалар, алар тормышка ашырылмыйча калалар. Бик уйламаска кирәк кай вакыт. Акча эзли башлыйсың аннары, моны ничек тормышка ашырылга, нинди инвесторга мөрәҗәгать итәргә микән дип спонсорлар эзли башлыйсың да, сиңа берничә теге юк дигән җавап килә дә, һәм шул этапта син инде бу беркемгә дә кирәкми икән дип проектны калдырасың. Чөнки менә радионы эшләтә башлагач та балалар өчен радио оештыру, то есть бу бит инде нонсенс. Күпме татар яши, күпме татар баласы бар. Татар теле белән татар телле мөхит җитмәү проблемасы инде килеп туды. Теге мәктәпләрдә татар теле. Ул билгеле бит инде. Ул билгеле, ягъни балага кичкенәдән татар телле мөхит кирәк. Шаян ТВ бар. Теге балалар телевидениесе, ул бик әйбәт, ләкин син бит гел балаңны, син бит балаңны гел телевизор каршында утырта алмыйсың. Радио бит сиңа аудио форматта гел фоновый режимда эшләп торалар. Моның бит инде кирәк булуы күптән билгеле. Һәм бу проект белән без инде теге радионы эшләтеп җибәргәннән соң гына ачыкладык. Бу проект белән йөрүчеләр булган, сметасын да ясаганнар, тәкъдим дә иткәннәр. Ләкин менә ниндидер этапларда ул эш гел тукталып кала торган булган. Ягъни шулай тормышка ашырылмаган. Без теге берничә кеше җыелдык та дурак баштан дигәндә. Шунда менә шундый энтузиастлар җитмәгән. Ягъни анда бәлки бер энтузиаст булгандыр, калганнары моннан ниндидер акча көткәннәр инде. Ниндидер, моннан буламы берәр безгә бонус, яисә юкмы? Монда җыелды чыннан да шундый кызлар, һәрберсендә мин бик яхшы беләм ул кызларның. Алар барысы да шундый менә чын күңелдән, ихлас күңелдән Беренчедән анда әле үзләре дә әниләр бит әле. Монда бик зур стимул булды. Алар менә ул ихтияҗны үзләреннән чыгып аңлаганга күрә дә әле аның эффекты көчле булган. Бу радио нәрсәдән гомумән башланган? Ул менә алсу башланды дип әйтим. Алсу ул кызын тәрбияләгәндә менә миндә дә бар ул. Балаңа бит инде классик музыка тыңлатасы килә, аудио китаплар тыңлатасы килә. Миндә мәсәлән ул әйбер җитмәде. Мин теге күбесенчә русчаны да тыңлаттым инде, урыс әйберләрендә. Менә алсуның шундый идея фикс иде, дөресен әйткәндә, гел татарчаны, татар мөхите булсын, татарча гына сөйләшеп үссен бала, татар классик музыкасын тыңласын, татар ретро җырларын тыңлап үссен дип. Нинди яраткан җырың син? Нинди җырны куясың син балаңа мәсәлән? Татар җырларын дисең. Минекеләр алканат тыңлыйлар минем белән бергә. Алканат группасын? Әйе. Нинди җырын мәсәлән?
тәкъдим итәргә тыңлап алырга. Менә язмыш Салават белән бергә җырлый торган. Менә бик яраталар. Нәрсә себе яратасың менә бу җырны? Гомумән миңа менә бу ике Алканат белән Салаватның коллаборациясе бик ошый, якын дип әйтим. Салават чөнки ул теге әтиләр, әниләр тыңлап үскән җырчы кичкенәдән. Алканат ул безнең теге үсмер чакта, мәктәптә укганда, студент елларында тыңлаган, аларның концертларына йөргән. Менә шушы теге ниндидер ностальгия. Бу шундый ике бер җырчының бергә кушылуы ниндидер шундый шәп микс. Шәп, күңелнең ниндидер бик тирән кылларын тибрәтә торган. Айсылу, синең яраткан җырың бармы? Мин алай дип айырып бер җырны гына әйтә алмыйм дөресен әйткәндә. Ул мөгаен вакытына туры килә торган җыр булырга мөмкиндер, менә бер периодтан бер җыр ошап алырга мөмкин. Һәм гомумән күп кенә җырчыларның җырчылар бездә күп, чыннан да, Аллага шөкер, җырчылар бездә күп. Мин уйлыйм, менә башка милләтләр усалай димче, артык җырладык, артык биедек. Юк, чыннан да җырчылар бездә күп, начар дип сүгәргә мөмкин, тагын нәрсә дип. Ләкин бездә алар чыннан да күп. Һәм бездә алар әле төрле. Аларның аудиториясы бар. Һәм мин менә уйлыйм, башка менә шундый безнең менә илебездә яшәүче милләтләрнең дә шунхатлы җырчылар белән мактана алам икән, шунхатлы аудиториялары белән шушындый индустрия, бездә бит шоу-бизнес бар. Инде генә булмасын, ләкин ул бар. Клиплар төшерәләр, концертлар куялар, гастрольләргә чыгалар, күлмәкләр тектерәләр, композиторлар җырлар яздырып. Ул безнең чын мәгънәсендә менә ниндидер ничек кенә булмасын, ул ниндидер рәвештә яши бар, һәм мин бу чакта сорауга җавап бирмәскә булдым. Юк, җавап бирмәскә түгел, мин бит ул темада инде кайнаган кеше буларак, ул җырчыларны хит-парадлар алып барган кеше. Хит-парадлар алып барган, концертлар алып барган, гастрольләргә алар белән чыккан кеше буларак. Радиода куясыз. Радиода ул җырларны тыңлаган, ягъни менә ул плейлистлар булар барысы да алар белән таныш шәхсән. Чөнки тыңлаучы өчен җырчы ул җырчы белән тыңлаучы арасында нидер бәлки булырга мөмкин ара дип әйтик. Мин бу очракталарны шәхсән белгәч, әле бөтенләй башка мөнәсәбәтләр. Аларның җырларына да башка мөнәсәбәтләр булырга мөмкин. Аларны да башкача ничектер кабул итәсең. Дусларча, кем беләндер тагын ничектер, име? Шуңа күрә һәрберсенең репертуарында барбер концертлар булганда бигрәк тә, мин бу җырны сәхнәдә торасың. Айрым сәхнәдә була икән. Сәхнәдә торасың, чыга, мин яраткан җыр, аны мәсәлән җыр җырлый, берсен тыңлап торасың, икенче җырны җырлаша, без сәхнәдә алып баручылар бибез. Менә күрергә кирәк, кай вакытта куялар менә сторисларга, кайдыр анда име, социаль челтәрләргә. Һәм менә шунда да алып баручыларның менә мөнәсәбәте җырга күренә. Концерт вакытында син күрә аласың. Кайсы җырга ул тыныч калып, кайсы җырны ул менә концерт сайын ул инде ул ничәнче концерт бара ул җыр белән, һәм шу концерт сайын ул шу җырасына биеп, нәрсәдер шунда шатланып басып тора. Шуңа күрә барыбер кирәк җыр. Кирәк, менә ул җырны әле юк, мин айсан җыр атамасын чыгарттырам. Юк, бик алай дип кенә бәлки ләйп дронның ниндидер җырын ятасыз. Юк, анда җырлар Килтелдим дигән. Юк, куядыр, клиплар да бар бит инде, яшьләр туталышында куеп җибәрәдер, әтинең җырларында хәтта ансы һәрбер дидер, ләкин аерып бер җырны әйтә алмыйм, Ләйлә. Ничек инде? Каралы авыр булды кеше. Юк, менә миңа нинди җыр ошый. Кем башкаруында мөһим түгелдер. Юкка түгел. Мин хәтерлим бит ул сен яраткан җырын. Менә мин яратам, ул минем бала чакта пластинкалар, безнең заманда әле пластинкаларга без эләгеп калдык. Ничектер әле бер нинди видео магнитофон дигән әйбер юк, өйдә пластинкалар. Һәм алар күп түгел. Ничә сум булгандыр, әйтә алмыйм. Кыйбат булгандыр инде, бездә алар күп түгел. Мин Лаймовай кулның пластинкасын хәтерлим. Пугачева булган инде. Лаймовай кулның. Юк, ул бер җыентык иде. Ягышмасам, ул анда Леонтьев белән о вернисаж дип җырлый. Тагын нәрсәдер анда, тагын нәрсәдер җырлый, белмим, бер 5 җыр инде. Пластинкага күп җыр сыймый нишләптер, гәрчә ул бик зур булса да. Һәм менә шунда тагын бер пластинка, анысы татар пластинкасы булгандыр инде, күрәсең. Менә анда юкка түгелдер дигән җырны кем башкаргандыр, әйтә алмыйм. Аннары инде ул җырны кабатлап башкаручылар булды. Соңгы вариантта миңа ошый Филүс башкаруында юкка түгелдер. Менә ул җырның миңа ошый эчтәлеге, миңа ошый музыкасы, ул ничектер менә ниндидер оптимистик
рух дип анда бар, ул күңелне күтәреп җибәрә ул җыр. Төшенкелектә булсаң, ничектер уйланып йөрсәң, юкка түгел бит әле бу. Барысы да юкка түгел дип уйлыйсың. Тагын җыр дигәннән, мин хәзер алышлы сөйләгәндә, без бит клип төшердек. Бушка. Менә энтузиастлар тапканнар. Ничә энтузиаст таптыгыз әйдә сана? Ничә җырчы җырлады? Бездә яшь май аенда безнең бит Софт музыка дигән проект бара хәзер бик яхшы. Менә музыка белән кызыксынган, татар музыкасы белән кызыксынган балалар өчен шундый лабораториялар форматында эшлибез. Искиткеч менә алар ретро җырларны да җырлыйлар. Менә һәр как раз Ями Music Band егетләре белән бергә алар 15 җырны яңарталар. Аңа кадәр татар академик музыкасын 80-нән артык яңа дип инде балалар башкаруында 80-нән артык татар академик музыкасын яздырдык. Радиода яңгыратыр өчен инде шушы проекцияларында. Һәм без анда бер җырны, бездә яшәрбез дигән җыр бар. Ул җырны моннан 30 ел элек Венера Ганиева, Асаф Вәлиев, Айдар Фәйзрахманов һәм Рима Ибрахимова аларга Резида Хиярова аккомпанимировать иткән пианинода. Алар бу җырны яздырганнар, композиторлар берлегендә 30 ел элек. Бу җырны яздырганда безнең Шулпан апа Еркәева инде радионың, ул анда кичкенә кыз булган, 5 яшьлек, ул анда булган төшергән вакытта. Һәм Шулпан апа әйтте, әйдәгез менә шушы җырны балалар белән яңартыйк әле ди, ретро клип ясыйк әле ди. Һәм без бу идея безнең шул хәтле бөтенебезне канатландырды. Һәм без менә шушы аксакал җырчыларны чакырдык, аннары яшь җырчылардан Илгизне дә чакырдык, Шейх Разиев, Алина Шәрипҗанова, Артур Исламов, Эльза Заяри. Шул безнең буын теге яшь җырчыларны һәм балаларны чакырып, софт музыкада катнаша торган шушы клипны яңарттык. Һәм бу менә җыр безне шул хәтле канатландырды дип әйтим, рухландырды. Ул шундый теге гимн шикелле җыр әле. Теге яшә урман, яшә болын. Күрмәгән булсаң, һичшиксез карагыз. Ул шул хәтле рухландыра торган җыр булды. Һәм балалар да менә шундый әйбергә игътибар итәм, безнең балалар белеп бетермиләр. Бик күп теге хәзерге заман балалар әйтмешли, классный әйберләр бар татарда, татар музыкасында, татар әдәбиятында, татар сәнгатендә, ләкин аны безнең балалар, яшьләр белеп бетермиләр. Һәм менә моны күрсәтү, балаларга аңлату, аларга бөтенләй гомумән яңа дөнья ачып җибәрә. Теге менә шуны күреп тә рухланасың әле ул, менә бит ничек диеп. Мәсәлән, теге хәзер без бит инде шул иҗади лабораторияларга йөрибез, софт музыка кысаларында. Һәм шунда бер көнне менә Айдар абый Фәйзрахманов та килгән иде, поезд Шаба җырын. Малайлар белән шулай җырлыйлар иде, теге Ямиланың егетләре, балалар, Айдар абый үзе утыра. Костан чыга сисле. Менә шундый менә атмосфера, менә шуңа карыйсың да име, һәм аңлыйсың, теге зрәгә түгел, теге не зря, юкка түгел дип уйлыйсың. Тагын шунда бер кызык фикер туды түгел, ул фикер беләм инде әйтәсем генә килә, урынлы булыр дип уйлыйм. Менә безнең бик күп талантлы шәхесләребез, алар әлбәттә бик күп эшлиләр, аларның бер нәрсәгә вакытлары юк. Алар бер караганда ниндидер эшләре инде чыннан да ул зур акчалар тора. Шулай бит. Менә кай вакыт менә шундый эшкерсез, ихлас идеялар аларны кубарып, менә утырган җирләреннән кубарып, менә син аларны җыеп китерәсең дә, алар акча да кирәкми, алар вакыт та табалар. Алар менә шун ихластан шушы синең идеяң белән янып, бу эшне башкарып чыгалар. Һәм андый мисаллар бик күп була. Мин алар үземнең теге танышларда да күрәм. Идея шәп булса, акча мәсьәләсе гомумән әллә кайсы планга китә. Куркып бириләр кайберәүләр. Ой, ул күбаладыр инде, ул аңа килеп тә булмыйдыр инде, аның эше күптер инде фәлән. Менә синең идеяң шәп булса, ул вакытын да таба, ул бөтенесен икенче планга куя. Теге башкалар көтеп тора. Һәм башкаларның әле ишеткән дә бар. Син нишләп йөрисең инде, минем җырны эшләмишмесең? Ул Искәлмә бар монда минем. Зөлфәт Хаким, беләсеңме? Бирмәгән бит Байбулатка җырын. Кайсы җыр? Нәрсә булды сиңа бүген? Читлектәге аслыкшып, анда ул төшергәннәр инде, ул җыр белән төшергәннәр бер эпизодны бигән эпизодны. Шул җырга булган икән. Шалтатып сораган Байбулат, юк ди инде. Димәк, идеясы. Юк, димәк, җиткермәгәннәр. Ахырдан әйтте. Димәк, шалтартмаска кирәк булган. Чыгарга шалтартмаска.
Шуңа күрә шундый җыр көчле булыр иде. Миңа шундый ул җыр мин ул җырны яратам. Аны урынлы булыр иде. Чөнки шуннан да ул бит анда теге талашкан моментта алар бии башлыйлар да кочаклашып. Туры килә нәрсә. Куеп җибәрәсең инде үзлектән. Шулар төрле кешеләр була. Юк, төрле кеше була ала. Ләкин ничек итеп монда бәлки җиткерүдә, моментында әйтәм бит мин усалга язам, мин усал киләле монда подкастка дим. Юк диде куям. Юк диде. Төрлесе була. Әйдә шалтыртабыз хәзер. Син тыңлыймсың? Белмим. Ләкин мин шундый илһамланып киттем. Энтузиазм көчле. Минем хәзер энтузиазм көчле. Син безнең продюсер буласың кимин подкастына? Безнең продюсер кирәк кунакка чакыра торган. Юк, короче, деген. Уйга кирәк. Шай җавап бирәм. Уйга. Мин бит булай да сиңа кой вакыт нитеп. Син миңа гел булышасың. Ул вакыт чыгыш. Безнең бар. Мин булышам. Буларның семейный разборкаларында аласын да без аннары дәвам итәбез. Безнең гаилә чаты бар, безнең гаилә чаты бар. Анда туктаусыз. Бу сүз ничек тәрҗемә ителә? Монда дөрес язылганмы? Бу кешене табыгыз. Бу кешене моны фотога төшереп җибәрегез. Бу китапны табыгыз. Туктаусыз ул, туктаусыз. Анда гаилә мөнәсәбәтләренә караганда ниндидер идеялар, фикерләр алышу бик Әйе, һәм әтинең нәмди лайкларына чыгып бара. Мин дә шулай, мин күп сүз түгел. Күбрәк Без анда язышабыз. Күбрәк смайликлар. Энтузиазм турында сөйләштек, кара кызлар. Һәм безнең шундый рубрика бар. Аны менә бөтен кеше ярата. Особенно Ильяс Гафаров. Әйе, никелес хәл. Сәлам монда. Безнең Юрау дигән рубрика бар. 4 китап. Сибгат Хакимның китабы бар монда име? Ялгызлык китабы. Анасын Батулла турында сөйләйбез инде. Һәрбер подкастта Батулла бар. Шуңа күрә менә Батулланың китабы һәм Хойт Такташның. Без сайларга тиеш. Әйе. Сайлыйсыз, беренче сорау кирәк. Нинди сорау бергә уртак. Һәм китапны сайлыйсыз да ачабыз һәм юрыйбыз. Безгә китап җавап бирәчәк. Нинди сорау сорый? Саф радиога бәйле сорау булырга тиештер инде. Әйе, нинди? Менә Саф радионың бит инде аның бар. Студиябыз кайчан булыр микән? Чөнки Саф радионың бүген иң зур мөгаен ул ихтыяҗы кирәк. Ул студия кирәк. Студия булсын өчен китаптан сорау кирәкмени? Аны бит бәлки каядыр барып кайчан буласын? Юк, кемнән сорарга кирәк? Кем белә булар арасында? Әйе, Батулладан сорау. Юк, мин теге әйтә дә алмыйм. Менә ярдәм итмиләр дип әйтә алмыйм мин. Ярдәм барыбер проектны күрәләр. Менә шул ук мәсәлән без бит инде студиялар теләктәшлек күрсәтә радиога. Шуннан да хәзер күп радиоларны без карасак та шул ук тәртип китаплар һәм төрле тавыш яздыру студияләре. Менә Ильяс Гафарга бик зур рәхмәт. Ями мюзик тәртип радиосында яздырабыз, китапта яздырабыз, теориядә яздырабыз, Риф Рекордста яздырабыз. Ягъни без юк, теория сәләт Сәләт. Монда шулай ук теге кызыклы бер момент. Нетворкинг инде. Юк, китап дигәч тә шулай ук сәләткә якын иптәшләр. Безнең анда Ислам Миргаязов сәләттә инде кемдер? Ялгышмасам, бик шулай ук. Юк, шуннан да бит студияне китаптан сорамыз бит инде. Студияне кемдер бирергә тиеш сезгә шулай эшләп. Кемгә карап, усал карап утырга кирәк? Кемгә? Кемгә төртергә кирәк? Бу кеше белмәй. Проектны тәкъдим иттек бит инде президент Рәискә дә, безнең президент Рәис аппаратына да, шулай ук Марат Готовичка бөтенесе дә теләктәшлек белдерәләр, проектны күрәләр һәм моның кирәк икәнлеген бөтенесе дә аңлыйлар. Ләкин менә сезгә студия шунда эшләгез дип әйтә алмыйлар дип әйтимез. Менә аны бит инде аның шишле юлын без үзебез тәкъдим итәргә тиеш аларга. Әйе. Менә шул этапта безнең хәзер ниндидер тоткарлану бара дип әйтимез. Без аның бәясен дә исәпләдек, ләкин ул зур сума чыга. Менә шуны хәзер ничектер ниндидер теге бәй 2 почка булганда. Нинди авырлык бар инде. Бер команда энтузиаст булганда. Энтузиастмы юкмы? Избатлагыз. Инде. Ахыр чиктә. Ризалашам, иде студия турында сорыйк. Юк, шуннан да минемчә монда радионың башлап йөрүчеләре дә, радиога катнашып булган без тияниләрдә дип әйтегез, чөнки балалар безнең яздыралар, без төрле студияларга барабыз, һәм безгә анда да бик рәхәт. Безгә бик рәхәт, без Ильяска барып та яздырабыз. Бик яхшы, ләкин шуннан да үз өең булу, үз өй булу бик кирәкле әйбер.
дидер урының булу, кайдыр төпләнү, кайдыр очрашу, ничектер бер Біз пышмак булырга хыялланып отырабыз инде менә теге үзебезнең студиябыз булса, теге Гөлназ апа хыяллана инде. Студия булса, без анда чыкмыйча теге 24 сәгать яздырыр идек име кызлар. Кабызасың да. Яздыргына, нара берсе монтажларга тиеш булачак. Анысы да бара. Әлбәттә, ләкин шуннан да ул шундый. Шуннан да менә беләсезме кем җитми? Энтузиаст монтажерлар җитми. Миңа шундый кирәк алар. Шундый мин Кирәкме Саф радиога да? Кирәк, менә бик кирәк. Чөнки менә безнең командада иң еш алышынып тора торган энтузиаст кеше ул безнең монтажер. Ну, шуннан да аның эше дә авыр. Чөнки аның эше иң күбе. Чөнки безнең барыбызның да эшебез ул теге килдең дә син тыңлап кара. Монтаж ясый торган, тапшыруларны җыя торган кешенең аның эше менә көндәлек эш аның. Ул бит инде ул аны гел җыярга тиеш, то есть ул бит инде дәвам итә торган. Ул игътибарлы булырга тиеш. Анда нәрсәдер сүзме, яисә ялгыш ниярлектер булырга кирәк, шистартырга кирәк. Бизәргә кирәк. Хронометражны карап торырга кирәк. Бизәргә кирәк яшеннанда. Ул бик катлаулы эш. Балалар радиосы өчен тагында катлаулырак, чөнки балалар өчен контентны һәрвакыт аудио эффектлар белән, тавышлар белән бизәргә тотып торырга кирәк. Шуңа күрә ул аның аеруча да бик актуаль мәсьәлә. Бәлки монтажер турында сорыйбыз. Икесе бергә. Нинди китапны сайлыйбыз? Хәзер монда чыга гомер булмаячак әйбер дигән. Ялгысың сайласагыз, шул чыга обязательно. Монда самый позитивлы нинди китап? Батулла. Идегез Батулладан сорый инде. Әйтегез. Битен әйтәсе бит юлын. Син әйт битен, син әйтерсең юлын. Әйдә 78-нче бит. Синең. Өстән 5нче елны карыйга әле. Яратам шундый өстән дигән кешеләрне, кичкенә соннарны әйткән кешеләрне яратам. Тек, нәрсә әйт инде. Бир үзем укыйм. Укама, пожалуйста, менә 5нче ел. 1 2 3 4. Иде остан. Укыйм киләме? Карыйм әле нәрсәндә? Шок контент. Ничәнче бит ияле 78 ми? Әйтмибез. Әйдә без моны ничә безнең әлеге видео ничә комментарий, ничә лайк җыйса, ничә карау җыйса әйтәбез. 300 лайк җыйса, Моны фотога төшереп җибәрсез. Әйдә үзем төшерәм. 300 лайк җыйса, дуслар, без менә бу юлны язачакбыз һәм закрепленный комментарий итеп эшләячәкбез. Бу күрәсезме төшерәләр кутыра-кутыра. Бу бит монтажер турындагы сүз. Кем сезне һәм монтаж? Монтажер безнең хәзер минем ирем. Әкәмәт. Менә шундый хәлләр беләсезме? Туры килә ул. Менә туры килә, әйтәм, туры килә ул. Әйдә хәт икенче биттеме юра? Беләсезме? Без Айсы белән көлгәндә гел елыйбыз. Айсының да күзләренә яшьләр килде, минем дә күзләремә яшьләр килде. Без көлсәк, бу бик кызык булды бу. Әйе, моннан ничектер күчеп китәргә. Менә акча булмаса, нәкъ шулай булачак. Әйе. Юк, шуннан да ниндидер кешеләр волонтер буларак эшләргә тиеш. Мин үзем дә әлләнчә ел волонтер булып йөрим. Име, ул менә кайсыдыр эштә туры килә. Ләкин менә күп очракта дизайнер, монтажер, оператор, анны кул белән эшләгән кешеләргә аларга по-любому түләргә кирәк. Чөнки алар вакытын күп итеп сарыф итә. Аларның вакыты күп китә, аларның вакыты да һәм гидерне эшкә көче дә күп китә шушы эшне. Менә аны тагын мин мәсәлән акча бирсәләр инде беренче чиратта түләрем тагын мәсәлән Гөлназ апаның эшенә, чөнки ул безнең программалар белән теге бөтен җәдвәлне, тапшыруларның программасын Гөлназ апа эшли. Һәм алар ул программаны теге нинең Соф радионың бөтен программасын төзүгә алсу белән шундый күп вакыт сарыф иттеләр. Алар узган ел җәй буе шуның белән утырдылар. Һәм нәтиҗәдә менә шундый тапшыруларның программасы төзелде. Мәсәлән, яшь үзенчәлекләре дә искә алып, әйме? Аннары жанрларны да исәпкә алып, көннең теге нинди хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич, хәерле төн бөтенесен кертеп, һәрбер баланың кайчан мәктәпкә бара, кайчан мәктәпкә. Шундый авыр эш. Әйе, менә шундый авыр эш. Әле тагын Гөлназ апаның бу нидә инициативасы иде. Әйдәгез ди башка сәгать поясларында яшәүче татарлар өчен төнге вакытында файдаланыйк. Һәм шул нәтиҗәдә җир әйләнә дигән төнге программалар туды. Төнге вакытта. Чөнки тыңлаучылар арасында чит илдә яшәүче татар гаиләләре
Әнкәләре шактый. Мәсәлән, Канададан, Америкадан, Дубайдан, Төркиядән, Германиядан Европа илләреннән бик күп тыңлыйлар. Һәм бу алар өчен регионнардан да бик күп тыңлыйлар. Менә хәзер 26 мең уникаль тыңлаучы радиода ай сайын артып бара. Һәм аларның зур саны зур саны. Менә без әле хәзердә исәп искә алабыз алсы белән. Без беренче тапкыр бу проектны Соф радионы тәкъдим иткән Марат Котовичка июнь айында. Июль айында Туган тел форумында вакытында. Һәм ул вакытта безнең уникаль тыңлаучылар саны 3000 саны инде. Геометрик рәвештә. Һәм безгә Марат Готович әйтә инде. Менә кайчан бу сан 100 мең булады? Һәм без алсы белән ай сайын карыйбыз да. Аха, якынлашабыз, 100 меңгә якынлашабыз. 100 мең булганда сез смс җибәрегез инде. 100 мең булды дип. Матур соннар, мин яратам. Анда соннарны күп билгеләп барырга. Менә шуңа әйтәм бит, үз эшенең нәтиҗәсен һәм прогрессын күрү ул тагын да канатландырып җибәрә. Мисал өчен без хәзер радио башланганда тапшырулар нинди сыйфатта иде һәм хәзер нинди сыйфатта. Шулай ук менә алып баручыларның үсешен күрүдә, балаларның үсешен күрүдә бик рәхәт. Чөнки мәсәлән Фәридә, без Фәридәгә вообще Фәридә квантовый скачок ясады дип без аның өчен вообще сөенәбез, чөнки күз алдында үсте. Менә Фәридәнең беренче тапшырулары һәм хәзерге тапшыруларын тыңласаң, ул теге җир белән күк арасы дисәң дә буладыр, чөнки бик нык үсте. Фәридә үзе дә үсте, осталыгы да үсте. Ул нинди бала өчен дә ул нинди зур тәҗрибә. Тапшыруга әзерләнү интерешимне Соф радиосына йөрү Фәридәнең. Аның бош фикерләве үзгәрде. Логика дигән, мантык дигән бер барлыкка килгән, сөйләп ала, уйлана ала. Элек әйе, юк дип җавап бирә торган бала име? Хәзер рәхәтләнеп аның белән сөйләшеп була. Ул яшьтәшләре белән таныша. Алар белән очрата. Мин бит аны интервью алдым. Алар да аны таный. Ул шулай шундый теге балалар өчен бик кызыклы. Аннары тагын кызыклы әйбер. Мисал өчен безнең бик озак хыялландык. Үсмерләр өчен тапшыру эшлисе килә дип инде. Үсмерләр өчен вакыт бар. Ул вакытта без альтернатив җырларны гына куя идек инде. Әниде шундый тапшыру, җанлы тапшыру эшлисе килә. Һәм сәләткә багышланган тапшыруга килде Атиятуллина Олися килде интервьюга. Мин Олисенең үзендә шаттым, тавышында шаттым, һәм аның микрофон каршында эшләве бик ошады интервью вакытында. Мин әйтеп, әйдәгез Олисене чакырабыз да, аңа теге яшь үсмерләр тапшыруын бирәбез. Без Олисене чакырдык, Олися ризалашты. Һәм Олися үзе белән аннары Зәйнәпне алып килде, Хыснуллина. Менә хәзер алар икесе бергә алып баралар һәм шундый җанлы тапшыру килеп чыга. Кунакларны да табалар, үзләренә кызыклы темаларны күтәрәләр һәм шундый менә тыңларга рәхәт. Яшь буын журналистлар тәрбияләүче радиода ул. Яшь буын энтузиастлар дип әйтергә кирәк. Шулай дисәк тә була. Кайнатма.